Eğer de bizde de demokratiya bulsaydı, bunun dövlet sınıfında da olsan bu yükteşler, bu yükteş, ezirek, Tatar turunda uyları bulsaydı, biz milleti turunda, biz halkı turunda, Meskevinin tekinden, kavaliyel iştekçisi, diktatorisi, diktama dikkenşe, bütün işinde artıgı bilen, tekin zamanında, Lefa Malik'in bulan zamanında, Meskevinin ukaz gelgen, 2000 kişi otarga deyip, bunlar da, Yerhamet biz 4000 attığın dedim. Buna şu şekilde hazır bizde de tırışıp, buna şu şekilde atkan dağı şekilde tırışıp tırışıp mekteplerini halıka etmişe cevaplar. Halıka etmişi konstitüsyonu üzgertip taşkanlar dedi. Buna şu konstitüsyonu hazır ettiğini bir kimge de etmişe, bir kimge de bildirmişe. Şuna kaşır diyen de yukarı sahipte bizim konstitüsyonu yok kaşıkardılar. Benim anlamımışa, benim kuruluşa, kaynar problemlerini sana bitmek olan. Birinciden biz, Егені татарша беру турында тауып тоқтарабыз. Береде біз күтіп бір мәселені көрмеше қалабыз. Береде сұрауны қойырға керек. Егені тапсырғанда татар мектеплерінде рус тілінен экзаменнен татар балаларын азат етерге оларға изложение ғана қою тұрғанда. Локомотив, паровоз, бүтін мектеп системасының алдында біздің милли жоғары оқытылары. Шуның үшін бүтін күшімізді мүше көмекләп сол милли университетті болдыру турында ул идеяны сүндірмәу тауышы. Біз аны болдыра алмайбыз. Милли университет әме җәмәгатьчелек аны таләп итеп болдырырга мәҗбүр итә ала хөкүмәтне. Тагын бер закон Россия. 2002 елда Россиянең Думасы татар теленең татар халкының үз ана теленә хуҗа булу хукын кире тартып алдылар. Біз аны латинны тыю турында закон дибез. Латинны тыю турында закон юк. Тисаларда андый закон кабул ителмәде. Анда бу турда бер сүз дә юк. Анда татар халкын үзенең ана теленә хуҗа булу хукукын юк итеп куйдылар. Мәсьәләне шул рәвештә күтәрергә кирәк безгә. Һәр районнарда татар мәктәбен булдыру, район үзәкләрендә ни өчен юк? Менә аны күрмибез. Менә шуны безгә ничек итеп таләп итеп булдырата алсак, һәр район үзәгендә татар мәктәпләре. Менә шуннан башласак, уку йортларының, югары уку йортларында татар факультетларын кире кайтару турында. Шуларны тормышка ашырып булса, шуларны таләп итсәк, шуның нәтиҗәсендә без куялабыз конституцияга кире кайтару гамәлен диге ике телнең дә тигез хукуклы икәнен, безнең татар теле дәүләт теле икәнен. Менә шул нигез булмаса, безнең ул дәүләт теле була алмый. Менә без гел әйтәбез, 8-нче маддада вот үтәлмиде диге бу минем фикерем шундый. Без менә шул республикабызның конституциясындагы 8-нче маддә кебек положениеларга карарга кирәкми безгә бөтенләй. Чөнки ул Россиянең реаль сиясәтенә каршы килә торган положение. Ә раз шулай икән, ул 8-нче маддәне үтәргә ход бирмәячәкләр беркайчан да. Шуны белегез. Россиядә реаль идарә конституция аша түгел, ә түрәләрнең понятиелары русча әйтмешли. Ягъни язылмаган эчке кагыйдалары аша башкарыла. Бирмә законы иде. Әйе, шул эчке кагыйдалар аша милли җөмһүриятләргә мөгаен сигнал җибәрелгән Мәскәүдән. Милли мәгарифне 4 класс белән генә чикләргә. Хәзер буна хәзер татар телен өйрәнергә халыкның күпчелеге бик үк ашкынып тормый. Мин шулай уйлыйм. Хакимият нәрсә әйтә бу нигә? Методикалар начар ди. Телне өйрәтүнең методикалары начар. Дәреслекләр начар. Кирәк камилләштерергә ул дәреслекләрне. Яңадан бер программаны кабул итәргә 20 ел вакыт һәм башкалар. То есть аларга бер спектакль ясарга кирәк халыкта. Шо без менә эшлибез, да? Сұрауға жауап іздейік әлі, нешілеп халық үйренмей татар тілін? Әдіңе сұрмайда сұрмайда? Орыслардың әті өліп, қайбір татарлар да дек тұр ашығып тұрмайды. Тіл үйренмәуінің түк сәбәбін рус балаларының ата-аналар біле екен, бік яқшы. Бізден яқшырақ олар біле. Олар бұлай фикірі етті. Сізнің татар тіліңіз бір учреждениеде де керекмегеш, сіз татарлар өзара да еш кына русча сөйлешкәч, ул тіл кімгә керек? Ник аны безнең рус балаларыбыз интегеп өйрәнергә тиеш? Моны җавап та табылды. Димәк, методикаларда эш түгел, хикмәт түгел, ә куллануда. Сәбәп кенә. Аны куллану булса мәҗбүри, аны урыслар да йөгереп бөтенсә өйрәнәчәк. Ә куллану ул сәяси проблема, чөнки без үзебезгә хуҗа түгелбез.
Әгер элекке империяларда харби колониализм системасын кулланганнар, хәзергеләрендә икътисади һәм мәдәни колониализм сулары шешәк ата. Бу тел мәсьәләсенә без бик карыйбыз кискен түгел. Менә Прибалтика халыклары кебек түгел. Аларда бит, әгәр русча эндәшләр, ул җавап та бир, ул сине күрмәгән иде, совет заманында шулай да. Ә без бер компаниядә бер урыс эләксә, без аны хөрмәт итәбез икән, без аны толерантлык күрсәтергә тиеш, без мәдәни, культурный халык, и башлайбыз бөтенбез күчәргә русчага, да? Менә бу безне бетерә, бетерә. Ул милли тел проблеманы хәзер кирәк күтәрергә милли хәрәкәт дәрәҗәсенә, ул аның байрагы булырга тиеш. Мин саныйм болай, безгә татар теле җәмгыяте оештырып, кирәк аны төп максат итеп тел мәсьәләсен куярга. Башка мәсьәләне пока куеп торып, читкә телгә ябышырга менә, бөтен тырнаклары белән, тешләре белән, да?